Әнкарада көндүзгү сагат 1. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 4 сентябрь пәнҗешәмбе. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең тышкы сәясәте программасын һәм татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Хамас узган айда арадашчылар җиткергән тәкъдимгә Израильнең җавап бирүен көткән арада Газаның идарәсен бәйсез технократ хакимияткә тапшырырга әзер булуын белдерде. Оешма күләмле килешүгә ачык булуын әйтте. Бу кысаларда барлык Израиль әсирләрне иреккә җибәрүгә җавап итеп килешенгән санда Фәләстинле мәхкүм Израиль төрмәләреннән чыгарылачак. Тәкъдимдәге башка әһәмиятле нокталар булар. Израиль Газадагы сугышны төгәлләячәк, Израиль көчләре чигенәчәк, ашыгыч ярдәмнәрне төбәккә кертү өчен шик капкалары кабат ачылачак һәм торгызу эшчәнлекләре башланачак. Яңа хәбәрләргә караганда Google Израиль хөкүмәте рәисе Биньямин Нетаньяхуның офисы белән бергә Израиль хөкүмәтенең юлламаларын формалаштыру һәм Газадагы гуманитар кризисны күләгәдә калдыру максатыннан 6 ай дәвам итәчәк $45 миллион килешүнең бер өлеше булды. Ул июнь айы ахырларында имзаланган. Килешү Google-ны Нетаньяхуның халык белән мөнәсәбәтләр стратегиясендә әһәмиятле актер буларак билгели. Аның кысаларындагы эшчәнлек 2 мартта Израиль азык-төлек дарулар ягулык һәм башка төр ихтыяҗларның Газзага кертелүен тыюыннан соң берничә көн узгач башланган. АКШ миграция һәм тамгахана контроль идарәсе һәр телефонга керә алучы Израиль шымчы программасына ия булды. Бер федераль тендер игъланы әлеге $2 миллион килешүне ачып салды. Анда идарәнең кибер бүлекчәсенең Израильнең шымчы программалары сату ширкәтенең Америкадагы филиалы белән хезмәттәшлек итүе күренә. Әлеге килешүне Байден идарәсе туктаткан иде. Аның шымчы программаларын чикләүче дәүләт нигезләмәләренә туры килеп-килмәвен тикшерделәр. Тик Трамп идарәсе август аенда килешүне туктатучы карарны гамәлдән чыгарды. АКШ башы Дональд Трамп, Русия дәүләт башлыгы Владимир Путин һәм Украина лидеры Володимир Зеленский арасында турыдан-туры сөйләшүләр мөмкинлеге турында шикләр артуга карамастан солых килешүе төзү өчен тырышуларын дәвам итәчәген белдерде. Мин моны күзәтеп торам, күрәм һәм бу хакта илбашы Путин һәм дәүләт башлыгы Зеленский белән сөйләшәм, диде Трамп шәршәмбе көнне CBS News-ка телефон аша биргән интервьюсында. Ул август аенда Аляскада Путин белән үткән нәтиҗәсез саммиттан соң Украина сугышы турында сөйләшүләр үткәрергә ниятләвен җиткерде. Ак йорт рәсми Трампның пәнҗешәмбе көнне Зеленский белән телефон аша сөйләшәчәген көтәбез, диде. Русиянең тышкы эшләр министрлыгы вәкиле Мария Захарова илнең Ирак көнчыгышында үткән икътисади форумда булай дип белдерде. Русия Украинага теләсә кайсы форматта иминлекнең нигезен какшатучы чит ил тыкшынуын кабул ителмәс нәрсә дип саный. Шул ук белдерүдә Мәскәү Киевның Ауропа берлектәшләреннән иминлек гарантияләре соравын региональ тотрыклылыкка янау дип тәнкыйтьләде. Путин шәршәмбе көнне әгәр Зеленский Мәскәүгә килсә, аның белән очрашырга әзер булуын, ләкин монда очрашуның яхшы әзерләнгән һәм нәтиҗәле булырга тиешлеген белдерде. Украина тышкы эшләр министры Мәскәүнең монда очрашу өчен урын була алмаячагын әйтте. Сүрия эчке эшләр министрлыгы Димашк тирәсендәге авыл җирлегендә кораллар һәм патроннар ташучы йөк машинасын кулга төшерүен җиткерде. Бу йөк, хәбәр ителгәнчә, ЕПГ ПКК террорчы төркеме башка исем белән СДФ контролендәге төбәкләргә җибәрелгән булган. Шәршәмбе көнне министрлык рәсми белдерү ясап, Эчке иминлек идарәсенең ныклы рәвештә планлаштырылган операция үткәрүен, анда урта һәм җиңел кораллар конфискацияләнүен хәбәр итте. Шулай ук йөк машинасы йөртүчесе дә кулга алынган. Әлеге эш белән бәйләнешле барлык катнашучыларны ачыклау, аларны мәхкәмәгә тапшыру һәм кануни чаралар күрү өчен тикшерүләр башлатылды, дип өстәде министрлык белдерүендә. Бу операция Сүрия хөкүмәт көчләре белән ПКК ЕПГ террорчылары арасында дәвам итүче бәрелешләр фонында булды. Якшәмбе көнне Сүрия армиясе Халеп шәһәренең көнчыгышында армия позицияләренә үтеп керергә тырышкан төркемгә каршы капкын оештырган. Бу бәрелеш вакытында террорчылар арасында югалтулар булган. Дәүләт хәбәр агентлыгы саны хөкүмәт чыганагына таянып, ПКК ЕПГ террорчыларының тоткарланган агъзаларны коткарырга тырышып, Сүрия армия позициясен кулга алуын хәбәр итте.
Бәрелеш башта җиңел коралланган башланса да, соңыннан авыр кораллар һәм яңа көчләр белән дәвам иткән. Бу киеренкелекләр 10 март көнне Сүрия илбашы Әхмәт Әл-Шара белән ПКК ЕПГ җитәкчесе Фәрхат Абди Шаһин арасында төзелгән килешү фонында бара. Бу килешү Төньяк Көнчыгыш Сүриядәге гражданлык һәм хәрби институтларны дәүләт контроленә кертүне, шул исәптән шик буе кишүләре, аэропортлар һәм энергетика инфраструктурасында үз эченә ала. Килешү Сүриянең территориаль бердәмлеген раслады, ләкин министрлык ПКК ЕПГның бу килешүне кат-кат бозуын белдерде. Нигерияның төньяк үзәк Нигер төбәгендә 100дән артык юлчы утырткан көймә әйләнеп капланды. Нәтиҗәдә ким дигәндә 60 кеше һәлак булды дип хәбәр итә җирле рәсмиләр. Көймә сишәмбе иртәсендә Малали районының Тунган-Сул авылыннан чыккан һәм Дуга шәһәренә кайгы уртаклашу өчен юл тоткан, ләкин ул Боргу җирле идарәсе Гаусава җәмәгатьчелеге янында су астында агач тамырына бәрелеп ава. Көймә фаҗигасында үлүчеләр саны 60-ка җитте дип белдерде Боргу җирле идарәсе Абдуллахи Баба Ара шәмбе көнне Reuters агентлыгына. 10 кеше авыр хәлдә табылды һәм күпләр әле дә эзләнә. Бу соңгы хәбәрләр иде. Төркиянең тышкы сәясәте. Türkiye'nin tышкы сәясәте тапшырды безнең бүгенге чаралышында Михаил Кавелашвилинең Анкара сәфәре һәм Төркия, Грузия, Гөрҗистан мөнәсәбәтләрендә яңа чор темасына тукталып узарбыз. Халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач Ипәкнең мәсьәлә турындагы аңлатмасын тәкъдим итәбез. Грузия, Гөрҗистан илбашы Михаил Кавелашвилинең Анкарага ясаган соңгы рәсми сәфәре ике ил арасындагы якын мөнәсәбәтләрнең агымдагы күренеше буларак чагылды. Илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоганның кунакны илбашы көллиясендә тулы мирасемле дәүләт тантанасы белән каршы алуы ике яклы багланышларга күрсәтелгән әһәмиятне билгеләп узды. Тарихтагы 16 төрек дәүләтенең байраклары һәм 21 туп ату белән башкарылган каршы алу тантанасы ике күрше илнең дуслыгының һәм хезмәттәшлегенең символик күрсәткече булды. Лидерлар уртак матбугат очрашуында региональ визионны чагылдырган юлламаларын җиткерде. Эрдоган Төркия һәм Грузияның күрше ил булудан тыш тирән тарихы, мәдәни һәм кеше бәйләнешләре, багланышлары белән бер-берсенә бәйле ике стратегик уртак булуына басым ясап, Урта коридорның умырткасын тәшкил итүче Баку-Тбилиси-Карс тимер юлы проектлары һәм уртак энергия линияларына игътибарны юнәлтте. Бу сүзләр ике илнең бары тик бүгенгесен генә түгел, төбәкнең киләчәгендә бергә төзү тәвәккәллегенең булуына ишарат итә. Шулай итеп, Эрдоган Төркия һәм Гөрҗистан, Грузия буларак төбәкебездә һәм аръягында хезмәттәшлек, саулык һәм үсеш өчен иң бергәләшеп алга таба барырга дәвам итәчәкбез дип әйтеп, дәвам иткән төректәшлек рухын билгеләп узды. Кавелашвили дә бу стратегик дуслыкны раслап, Төркиянең бирәк тә Грузияның җир бөтенлегенә һәм мөстәкыйльлегенә күрсәткән яклауның үзләре өчен бик мөһим булуын белдерде. Илбашы Эрдоганның төбәк тынычлыгына өлешенең Кавказ өчен кыйммәтле булуына да басым ясады. Региональ куркынычсызлык һәм хезмәттәшлек дәрәҗәсендә Анкара һәм Тбилиси Азәрбайҗанны да үз эченә алган өч яклы механизмнар белән уртак хәрәкәт итә. Тышкы эшләр министрлары һәм парламент башлыклары дәрәҗәсендәге үч яклы саммитлар Грузия белән Төркиянең Азәрбайҗан белән бергә региональ мәсьәләләрдә киңәшмә һәм координация эшендә булуының дәлиле. Бирәк тә Азәрбайҗан белән Әрмәнстан арасында тынычлык сөйләшүләре һәм Зәңгәзур коридоры кебек яңа транспорт юнәлешләре мәсьәләсендә Грузиядә конструктив рольне үз өстенә алганда, Төркия бу барышларны хуплый. Өч ил арасында имзаланган саклану хезмәттәшлеге килешүләре һәм уртак хәрби күнегүләрдә Кавказда тыйп турчанлыкны һәм хезмәттәшлекне арттыра.
Gürcistan, Грузия, Атлантик уйышмалары белән интеграциясендә Төркиянең НАТО берлектәше сыйфаты нәтиҗәсендә Анкарада төп уртак буларак күрә. Грузия саклыгы министры да әйткәнчә, НАТО белән интеграция нисбәтеннән төбәктә Грузияның төп уртагы Төркия. Ике яклы сәүдә мөнәсәбәтләре дә шушы стратегик нигездә даими үсеш ала. Төркия Грузияның бәйсезлегеннән бирле илнең иң зур сәүдә уртакларыннан берсе булды. Соңгы 17 елда да өзлексез рәвештә Гөрҗистанның Грузияның иң зур сәүдә уртагы торышын саклап калды. 2007 елда гамәлгә кергән ирекле сәүдә килешүе белән Тамга хана таможня салымнарының бетерелүе сәүдә күләменең артуында мөһим роль уйнады. Әйтик, моңа кадәр куелган 3 миллиард долларлык бер еллык сәүдә күләме максаты узган елларда үтәлеп, яңа максат 5 миллиард доллар буларак билгеләнде. Төркия белән Гөрҗистанны бер-берсенә якын кылган факторлардан берсе дә тарихи һәм мәдәни багланышлар. Ике халык гасырлар буе Кара диңгезнең ике ярында мәдәни алыш-биреш эшендә янәшә яшәгән. Грузияның Аджара, Батуми төбәгендә борынгы төрек һәм мусульман халкы яши. Бу тирән тарихи мирас бүгенге мөнәсәбәтләр өчен дә җылы нигез әзерләде. 1990 еллардан бирле мәдәни алмашу программалары нәтиҗәсендә сәнгать һәм мәгариф өлкәсендә хезмәттәшлек тиз үсеш алды. Хәзерге вакытта Грузиядәге, Гөрҗистандагы университетларда 300-га якын төрек студенты белем ала. Төркиядә дә күп санда грузин студенты стипендия алып укый. Бирәктә Ахыска төрекләре, Мәсгәт төрекләре мәсьәләсе ике ил уртаклашкан мөһим гуманитар үлчәм буларак алгы планга чыга. Грузияның Ахыска төбәгендә яшәүче дистәләрчә мең төрек кешесе 1944 елның 14 ноябрь көнне Сталин тарафыннан ватаннарыннан сөргün ителә һәм бу җәмгыять дөньяның төрле төбәкләренә таралырга мәҗбүр була. Илбашы Эрдоган сәфәр вакытында искә төшергәне кебек, Гөрҗистан, Грузия, Ахыска, Мәсгәт төрекләренең төп ватаны. Төркия бу җәберләнгән җәмгыятьнең төп үз ватаннарына кире кайту барышын якыннан күзәтә һәм Гөрҗистан, Грузия хакимиятеннән куркынычсыз һәм дәрәҗәле кайту өчен яклау көтә. Соңгы елларда Грузия хөкүмәте Ахыска, Мәсгәт төрекләренең бер өлешенең илгә яңадан килеп урнашуына рөхсәт итеп, бу тарихи яраны бетерүгә юнәлгән адымнар ясаган иде. Төркиядә бу барышта кирәкле һәр төрле ярдәмне күрсәтә. Бу мәсьәлә ике ил арасында гуманитар багланышларның ничаклы көчле булуының күрсәткече. Сәясәттән икътисадка, мәдәнияттән иминлеккә кадәр җәелгән киң диапазонда ике ил моннан ары сәяси, икътисади, социаль һәм мәдәни өлкәләрдә хезмәттәшлек урнаштырды һәм соңгы елларда хәрби элемтәләрен дә арттыра. Бу күп үлчәмле уртаклык бер тик ике яклы дәрәҗәдәге казанышларга ирешү белән генә шикләнми, бер үк вакытта Кавказ төбәгенең тынычлыгына һәм тотрыклыгына да өлеш керде. Анкара һәм Тбилисиның иңгә иң итеп күрсәткән торышы региональ проблемаларның шешелешенә юнәлгән конструктив модель үзенчәлегендә. Әйтик, бу хезмәттәшлек рухы тарихи тамырларга таяна. Төркия җумһуриятенә нигез салган Мустафа Кемаль Ататürkнең бер гасыр элек әйткән шушы сүзләре бүгенге визионны да чагылдыра. Безне Гөрҗистан, Грузия белән берләштерүче бары тик симпатия гына түгел, бер үк вакытта максатларыбызның да бер булуы. Безгә көчле һәм бәйсез Гөрҗистан, Грузия кирәк. Ататürk телгә алган уртак максат бүгендә гамәлдә. Көчле, мул һәм бәйсез Грузия Төркия мәнфәгатьләренә дә туры килгән кыйммәт.
Мөхтәрәм таңшар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәбил Дуач Ипекнең аңлатмасын тыңладыгыз. Киләсе ток-шоуда күрешкәнгә кадәр исән, имен булыгыз. Төркиянең тышкы сәясәте. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм таңшар, Төркиягә татар хуҗратына багышланган тапшу тизмәбезнең бүгенге 36-нчы бүлегендә Әхмәт Мөнир Ибраһим турында сүз алып барабыз. Өткән язмаларыбызның берсендә 20-нчы гасыр башы татар җәдитчеләренең мөһим вәкиле булган Габдрашид Ибраһим хакында әйтеп үткән идек. Бу язмада исә аның улы Әхмәт Мөнир хакында әйтеп үтәчәкбез. Габдрашид Казый хакында бик күп язылган, сөйләнгән булса да, аның гаиләсе турында мәгълүмат күп түгел. Аның беренче тормыш иптәшеннән булган балаларыннан кызы Фәүзия белән улы Әхмәт Мөнир дә 20-нчы гасыр башы татар тарихында из калдырган шәхесләрдән дип әйтергә мөмкин. Ләкин 1917 елгы үзгәрешләр нәтиҗәсендә илләге идеология вазгыяты үзгәрешләр кичерү сәбәпле аларның исемнәре дә, хезмәтләре дә онытылырга мәҗбүр ителде. Алар турында татарча яки русча бик аз мәгълүмат бар. Әхмәт Мөнир 1885 елда Казанда югарыда искә алынганча җәдитче, җәмгыять эшлеклесе, журналист, дин әһле Габдрашид Казый Ибраһимов гаиләсендә әти-әнисенең тәүге сөйнеше буларак якты дөньяга килә. Аның үзеннән соң ике сеңлесе Фәүзия һәм Кадрия булуы билгеле. Кадриянең эшчәнлеге хакында мәгълүмат булмаса да, Фәүзия Рәсәйдә һәм Төркиядә актив эшчәнлек алып бара. Аның Аш остасы һәм харамнарга һәдия исемле китабы 20-нчы гасыр башында басыла. Бу китап рус һәм татар телләрендә 2017 елда Казанда нәшр ителде. Әхмәт Мөнир гыйлем тәхсиленә Рәсәйдә башлый. Ул 1910 елга кадәр Казанда яши. 1905 елгы беренче рус инкыйлабыннан соң рус булмаган милләтләргә бирелгән хукуклардан файдаланып, тиз арада үсеш алган татар вакытлы матбугаты арасында урын алган Бәян әл-Хак газетында хезмәт куя башлый. Әлеге газет 1906-1914 еллар арасында Казанда сәүдәгәр Сәйдәшевләрнең ярдәме белән нәшр ителә. Әхмәт Мөнир газетның язу эшләрен тәртипкә салучы буларак эшли. Әхмәт Зәки Вәлиди хатирәләрендә белдерүенә караганда, Мөнир Вәлидигә күпмедер төрәп гыйльми язмаларны төзәттерә торган була. Шулай ук Әхмәт Мөнир Бәян әл-Хак газетында эшләгән дәврдә әтисе Габдрашид Казыйның сәхәтнамәсеннән аерым язмалар булган истәлекләрен, Дәвре галәм исемендә аерым әсәр буларак Бәян әл-Хак матбагасында нәшр итә. Шул ук елларда булса кирәк, Әхмәт Мөнир белемен арттыру өчен Төркиягә, Истанбул шәһәренә китәргә карар бирә. Ләкин анда узак тормыйча гыйлем өстәү өчен татарлар арасында бик билгесез булган Япониягә китә. Шуны да әйтеп китү кирәк, 20-нчы гасыр башына кадәр татарлар арасында Бухара иң мөһим гыйлем үзәге булса, яңа гасыр үзгәреш җилләрендә алып килә. Татар яшьләре арасында Истанбул, Мәккә, Мәдинә, Каһирә шәһәрләрендә белем алучылар саны арта. Шулай ук бу дәврдә Америка, Авропа университетларында дөньяви белем алучы татар яшьләре дә арта бара. Әхмәт Мөнирне дә шул яшьләр исемлегенә кертергә мөмкин. Әхмәт Мөнир Япониягә ике төрек егете белән
Türkiye студенты буларак җибәрелә. Аның белән Хасан Фәхми һәм Мәхмәт Тәүфик була. Алар Япониянең Васеда университетында укыйлар. Аның Сәбил Рәшад журналында Япония мәктүбләре исемле Япониядагы тормыш хакында язмалары басыла. 1914 елда университетны тамамлагач, ул башта Беренче дөнья сугышы башлану сәбәпле, аннан соң исә большевик инкыйлабы булу сәбәпле туган иренә кайта алмый кала. Әхмәт Мөнирнең 1920 еллар башында бер ара Владивосток шәһәрендә бер банкта эшләп алу турында тарихчы Абдуллах Гөндоглу яза. 1924 елда әтисе Габдурашид Казый Төркия хөкүмәтенә мөрәҗәгать итеп, Япониядән Төркиягә килү өчен юлга чыккан, ләкин СССР Советлар Берлеге чикләре эчендә чыга алмыйча калган улына ярдәм итүләрен сорап мөрәҗәгать итә. Мөрәҗәгать нәтиҗәсендә булса кирәк, ул 1924 елда Төркиягә кайта. Төркиягә кайткач, ул банкта, мәктәп һәм башка оешмаларда эшләп ала. Фамилия алу турында канун кабул ителгәч, гаиләсе өчен Искер фамилиясын ала. Бу аның туган җиренә бәйлелеген күрсәтә. Билгеле булганча, Искер Сибир ханлыгының баш каласы булган шәһәр. 1930 елларда әтисенең Төркиядән озатылуы, ватандашлыктан чыгарылуы аның гаиләсенә, шулай ук балаларының тормышына да тискәр яктан тәэсир иткән булса кирәк. Габдурашид Ибраһимның нәсел дәвамчысы булган Нәслихан Арул Аксой язуына караганда, Әхмәт Мөнир Җәмилә Бихтәрин исемле кыз белән тормыш кора. Аларның Худаяр, Хөсәйн һәм Нүлүфәр исемле 3 балалары була. Нәсел дәвамчылары Искер фамилиясе белән бүгенгесе көндә дә Измирдә, Германиядә яшиләр. Әхмәт Мөнир 1941 елда әтисеннән элек Анкарада вафат була һәм Җәбеҗи Асри зиратына җирләнә. Ләкин зират электрон исемлегендә аның 1945 елның 29 ноябрендә вафат булуы белдерелгән. Шуңа күрә аның төгәл датасын әле ачыклыйсы бар. Мөхтәрәм тыңлаучылар, фәннәр докторы Ильяс Мифтахов әзерләгән тапшыру дизмәбезнең киләсе чаралышында очрашу өмете белән исән иман булыгыз. Татарларның Төркиягә мөхаҗирлеге. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.